Апас районының Борно шалуында яшәүче Искәндәр Минхаҗев күршеләре Ирина белән Искәндәр Касыймовлардан зарлана, чөнки аларның этләре әледән-әле аларның тавыкларына һәм малларына һөҗүм итә икән. Нәрсә булды сезнең 27 январда? 27 январ көнне без мин шушай аяк сыну сәбәпле шушында диванда күрә ята ягын карыйм. Бер заман бер ишек алдынарга шушы якка бер тавык ишеп чыкты, бик паниковать итеп. Мин нимә мондай хәл булган юк ия, нәрсә булды икән дип, таякларым тотып урамга чыксам, ишек алдына теге сарай ягына керсәм, анда бөтен ишек алды тулган кан, тавык, үлгән тавыклар һәм ике күршенең ике эте җыри, хаски парудалы этләр алар. Ничә тавык иде анда? Бunda барлыгы минем 30 тавык һәм бер әтеш иде. 2 тавык правда исән калган, 28 тавыкны һәм